Нәқ Қазан артында бардыр бір ауыл, қырлай диләр. Жырлағанда күй үшін тауықлары жырлай диләр. Гәрші анда туғмасам да мен біраз тұрған едім. Жерні әзмәс тұрмалап шәшкән едім, ұрған едім. Ол ауылның хейш ұнытмем, әр яғы урман еді. Туқайны енеден де емшек біле отыртып жіберелер. Қазақстан битінде бик йырақ урнашкан шәһәр. 18 көн буена баралар алар. Менә бу салкын декабрь айы була. Декабрьдән январьга күчкән чор бик салкын вакыт. Юлда барганда ул ниләр генә күрмәгәндер. Авыргандадыр. Анан кем сораган? Авырыйсыңмы син? Салкын дигәнме дибәйме? Ямчыкка битендә ул кирәк түгел. Аның нигә теге эше дип әйтим инде максаты шушы кичкенә баланы тиешле кешеләргә алып барып тапшыру. Һәм бары тик 19-нчы көнне генә менә шушы йортның ишек төбенә килеп туктыйлар алар. Шушы апасы һәм җизнәсе йорты битендә. Икенче яктан Қазақстан ул вакытта иң бай илләрнең берсе дип әйтим инде. Чөнки теге Азия белән чиктәш дип әйтик инде. Шундый шәһәр ул дөрестән дә Азия белән сәүдә итү өчен ул шул ворота капка ролен үтәгән. Һәм анда сәүдә эше, торговля бик яхшы барган. И татарлар да безнең яклардан бик күпләп килеп урнашалар. Эш эзләп бит инде бераз булса да тормышны яхшырту максатыннан. Һәм әйтәсе килә, татарларның менә кайсысын алсагыз да, аларның һәрберсенең дә йортлары 2 катлы таш, кирпечтән эшләнелгән бик бай яшәгәннәр дип әйтәсем килә. Шулай Тукайның да бөтен шушында яшәгән апалары, туганнары, алар бик бай яшәгәннәр. Инде менә шушы гаилә йортның ишек төбенә килеп туктыйлар һәм Тукай акрынлап кына шушы йортка уза һәм инде Тукайны Эске этаждан төшеп бер яшь кенә кыз каршы ала. Ул чынлыкта Тукайның үзенең бер туган апасы, Газиза апасы булып чыга. Чөнки Тукайның апасы 2 тапкыр, әтисе 2 тапкыр гаилә кыра. Беренче гаиләсеннән аның ир бала һәм кыз бала туып калган була. Кызганыч, Мөхәммәд Гарифның беренче хатыны да, ир баласы да бик яшьләй үләләр. Һәм инде кызы исән-сау калып, менә шушы Тукайның апасы дигәнәйме? Исән-сау калып шушы гаиләдә тәрбияләнгән була. Һәм менә нәкъ шушы Тукайны каршы алган яшь кыз ул шушы Газиза апасы булып чыга. Уларны бик ярата. Хәтта дөрестән дә менә үзенең Тукайның киемнәрен чистә пөхтә итеп, порядокта гына тота уларны, кадерләп кенә тота. Һәм менә бу апасы турында да Тукайыбыз күңелемә кереп калган икенче ак фәрештә апам дип искә ала уларны. Газиза Сабирова безнең улы яшькә кадәр яши. Аның менә бу фотодагы улы апа ул нәкъ үзе. Димәк ки, әтиләре бер, әниләре 2 төрле булган апасы уланың. Ләкин бер ел эчендә ул Газиза Забировны тормышка кияүгә бирәләр, чөнки 16 яшьлек кыз бит инде. Уларның янына Тукай яза инде, ире юк вакытларда гына бик сирәк кенә бара идем дип яза, чөнки иреннән минем сәбәпле сүз булмасын дип бик курка идем дигән. Инде монда шушы Газиза апаның шәхси әйберләре саклана. Бу аның намазлыгы, 2 шкатулка, мәрҗән һәм калфак. Бу менә оригинал әйберләр. Музейбызда барыбер дә андый оригинал әйберләр бар дип әйтәсем килә. Газиза апаның үз куллары белән тотып кулланган әйберләре. Әчитекләр безнең инде заманча читекләр, хәзерге вакыттагы. Җизнәсе Тукайны килү белән укырга бирә. Инде кырдайда укый башласа да, монда инде килгәч тә җизнәсе аның укуын дәвам иттерә. Ул безнең атаклы вакытта бик теге аң белеме ягыннан аерылып торган дип әйтим инде. Мутыгулла хәзрәт мәдрәсәсендә, Мутыгия мәдрәсәсендә укыган. Мутыгулла хәзрәт исә Тукайның әтисе Мөхәммәд Гариф белән безнең Арча районы Кышкар авылы мәдрәсәсендә бергә укыган булалар бала вакытта. Һәм менә шулай килеп чыга, Тукай аның мәдрәсәсенә килеп эләгә. Теге русча әйткәнчә чисто случайность булганмы? Или Мутыгулла хәзрәт алдан ишетеп белеп, шушындый үзенең якын дусты Мөхәммәд Гарифның баласы Уразкига килгәнлеген белепме, үз мәдрәсәсенә алган булса кирәкәйме? Һәм дөрестән дә Мутыгулла хәзрәт Тукайга карата ул бик игътибарлы, шулай ук инде мәрхәмәтле булган.
Аның ярдәме белән Тукай рус классларына йөри, 3 класслы рус мәктәбе була. Менә шунда Тукай укырга керә. Шунда ул рус, гарәп, төрек, фарсы телләрен аралаша дәрәҗәдә өйрәнгән. Тукай 5 тел белә. Татар, рус, гарәп, төрек һәм фарсы. Персидский язык дип әйтәбез инде, әйме. Аннан соң Мутугулла хәзрәт Каирда университет тәмамлап кайткан була. Алар бит инде 10 елга чыгып киткәннәр, әйме. Шушы кәрваннар белән барып, шулай баралар. Шунда укыйлар, билем туплыйлар, һәм кире кайтканда да алар бик зур багаж белән кайталар, китаплар белән кайталар. Һәм менә ул Мутугулла хәзрәтнең йортында, аның 2 катлы йорт, шулай ук бик күп китаплары була, библиотекасы. Тукай төрле сәбәпләр табып, аларга һәр вакытта да кунакка килә, һәм менә шул библиотекада утыра торган була. Шул кадәр дә аң белемгә сусаган бала була. Һәм аннан соң Мутугулла хәзрәт үзе мулла булса да, аларның йортында һәр вакытта да музыка яңгыраган. Аның гаиләсе дә зур булган, 10-12 баласы булган дип әйтәләр Мутугулла хәзрәтнең, ләкин инде 8 генә исән-сау үсә аның. Әйтәсе килә, мулла булса да, менә музыкага алар шул кадәр дә талантлы балалар була, һәрберсе дә йортларында, менә безнең 1911 елгы пианино тора. Шушындый пианиналар торган. Иң кечкенә кызы Галия Кайбецкая безнең Татарстан тугачы булып формалаша. Чөнки Галия Кайбецкая әле кечкенә була Тукай килгәндә. Бишектә ялап яткан вакытларында Тукай аны һәр вакытта да тирбәтә торган була. Һәм шул вакытта әйтә торган була. Бигрәк каты кычкырып елый. Җырчы булыр мөгаен дип. Менә дөрестән дә Галия Кайбецкая соңрак инде Татарстан тугачы булып формалаша. Шушындый гаиләләрдә яши. Шушындый гаиләләр белән аралаша дип әйтәсем килә. Инде мәктәп мәдрәсәне тәмамлаганнан соң Мутугулла хәзрәтнең улы улы Камил Фатуллин зур гына авырлыклар белән типография сатып ала. Шул типографияга Тукай эшкә килә. Беренче газета журналларны чыгара башлыйлар татар телендә әлбәттә. Дөрес, газеталар инде башка төбәкләрдә чыккан татар телендә. Беренче татар телле журнал, Утлар журналы, ул Тукай кулы белән чыга. Менә анда сез монданың рус телендәге bir номерын оригиналда күрә аласыз. Аннан соң инде баштарак әле Әл-Газри Җәдид дигән журнал чыгаралар, шулай ук оригиналда куелган. Фикер газетасы, Яңа тормыш дигән газета. Менә шушы газеталарда Тукайның беренче шигырьләре барлыкка килә башлый. Тукай иҗат итә башлый. Дөрес, Тукайның беренче шигырьләре уку өчен бик авыр телдә язылган. Чөнки анда ул бик шуарланган гарәп, фарсы, төрек сүзләре белән. Шуңа күрә кулга алдым да укыйм гына түгел. Алар авыррак аңлашыла дип әйтәсем килә. Бит Тукай biz гадәттә әйтәбез инде татар әдәби теленә нигез салучы, татар әдәбиятына нигез салучы дип. Чөнки менә нәкъ шушы беренче әсәрләреннән соң Тукай дөрестән дә татар әдәби теленә нигез сала башлый. Ул аларны рус классикларының, рус шагыйрь язучыларының әсәрләрен тәрҗемә итә башлаганнан соң күрә. Чөнки рус классикларының менә шул кадәр дә балаларга аңлаешлы әсәрләрен күрә ул. Пушкинның Алтын әтәчен, мәсәлән, әйме. Аннан соң Крыловның мәсәлләрен, чөнки барысы да әдәпкә, әхлакка өйрәтә торган әсәрләр. Менә шушы әсәрләрне татар теленә тәрҗемә итә башлый Тукай. Бу шулай ук бик зур хезмәт. Тәрҗемә эше генә дип карасак да, һәрбер әсәрне бит әле әсәр дәрәҗәсенә җиткезеп тәрҗемә итәргә кирәк. Менә Тукай шушы эшләргә дә шөгыльләнә. Үзенең татар кешесе өчен, менә күрегез, менә карагыз әле, нинди матур әсәрләр бар бит дип күрсәтер өчен тәрҗемә итә ул. Пушкин, Лермонтов, Толстой әсәрләре. Әлбәттә бөтенесен түгел, берничә әсәрең генә булса да, менә шушы безнең халкыбызга күрсәтер өчен тәрҗемә итә дип әйтәсем килә. Ләкин цензура барлыкка килә. Цензураны беләсез инде, тикшерү, әйме. Тукайның һәрбер әсәрен, һәрбер шигырен күз уңыннан ышкындырмыйлар. Әлбәттә, шагыйрь буларак инде аның бөтен эчендәге булган хисләрен әчеп саласы килә Тукайның. Цензура моның өчен инде зур киртә булып торган. Тукай монда да юл таба. Төрле псевдонимнар куллана башлый, төрле исемнәр куллана башлый. Хәзергесе көндә Тукайның 77 псевдонимы барлыгы билгеле. Алар төрле исемнәр белән аталган. Ләкин иң еш кулланган псевдонимы ул Шүрәле була. Тукайны саклаучы да, яклаучы да, бала вакыттагы әкият герое да ул әлбәттә Шүрәле булган. Менә күрәсең, ничектер качып кала алган цензура күзлегеннән. Ул аның өчен зур роль уйнаган дип әйтәсе килә. Аннан инде бер рәттән карап уза алабыз. Эш эстәре бу безнең шулай ук
конкрет кемнәрдер кагылышлы түгел, 20нче гасыр башы бу мөмкин ул менә гади генә йортларда тора торган, мөмкин ул менә шул ук редакцияларда, типографияларда тора торган эш өстәле һәм әйтәсе килә инде алар артык зур булмаган, ризба белән матур итеп эшләнелгән. Өстәл өстендә инде гадәттә ул менә шул ике кара савыты тора торган булган инде, икеме берме әйме. Нигездә шулай комплект белән сатыла торган булганнар. Перо инде ул каләм безнең ул вакытта шәһәрләрдә тимер каләмгә әйләнгән, каурый каләм гадәттә авылларда гына була. Һәм инде керосин лампасы урынында шәмдәлләр барлыкка килә башлый. Бу инде шәһәрчә тип дип әйтәсем килә. Алга таба тагын бер момент, Тукай безнең бик матур җырлаган бит. Бу хакта бәлки беләсездер, әйме. Бик матур җырлый торган була Тукай, искитмәле матур итеп җырлый. Мәктәптә, мәдрәсәдә укыган вакытта аны җырчы Тукай дип йөртә торган булганнар. Шәкертләр һәр вакытта да Тукайны җырлата торган була. Һәрбер кичәдә, һәрбер бәйрәмдә Тукай бер кайчанда отказ бирмәгән, кире какмаган. Киресенчә рәхәтләнеп, тамактан алып, артык кычкырмыйча, шулай итеп матур итеп, моңлы итеп җырлый торган булган. Инде халык әдәбияты дигән лекциясендә Тукай менә шушы халык җырлары турында үзенең искитмәле, бик матур сүзләрендә язып калдыра, әйме. Саф раушан күзгүсүдер ди уланы татар халык җырларын халкыбызның, әйме. Ләкин ни өчендер менә Казанга кайтканнан соң Тукай бер тапкыр да җырламый. 21 яшендә Тукай Казанга кайта, Уральск шәһәреннән дип әйтим инде, әйме. Тукай анда кайткач бер тапкыр да җырламый. Күрәмсең, үзеннән яхшырак җырчылар күргәндер дигән фикердә инде мин. Шуның эчендә дә җырламаган булса кирәк. Бәлки инде шушы иҗат, шигырь иҗатына кереп киткәнлек белән дә тукталып калгандырмы. Менә бу патефоннар, граммофоннар, алар нәкъ шул чорда барлыкка килгән әйберләр. Шуңа күрә менә безнең башка милләт кешеләре күбрәк сорыйлар инде. Тукайның запислары, язмалары сакланып калмадымы икән дип. Кызганычка каршы әйтергә тиешмен инде юк дип. Чөнки барыбер дә менә ул әле шәһәргә кайтканнан соң, Казанга кайтканнан соң булса да, әле бераз җырлаган булса, Тукайның андый запислары сакланып калган булыр иде дип уйлыйм мин. Ди кызганыч, андый әйберләр юк. Шулай да Казанга кайтканнан соң Тукай гостиницаларда яши дип әйттем бит инде, әйме. Шул вакытта коридордан барганда ул бик матур моңлы ки ишетә бер бүлмәдә. Һәм ирексездән шунда атлап бара. Анда исә бер номерда Сәгыйть Рәмиев бик матур моңлы ки уйнап торган була. Ул бик оста скрипкачы булган Сәгыйть Рәмиев. Шул вакытта улардан ирексездән сорый, әйт әле дустым ди, бу ки нинди ки ди. Шул вакытта Сәгыйть Рәмиев әллү ки дип җавап бирә. Шуннан ышанасыз юкмы, юкмы? 2-3 көн эчендә Тукайның милли моңнар шигыре барлыкка килә. Ишеттем мин кичә берәү җырлый. Чын безнеңчә матур милли ки, башка килә уйлар төрле-төрле, әллә нинди зарлы, моңлы ки. Үзлеп кенә әйтеп бирә, татар күңеле ниләр сизгәнен, мискин булып торган 300 елда тәкъдир безне ничек изгәнен, күпме михнәт чиккән безнең халык, күпме күз яшьләре түгелгән, милли хисләр белән ялкынланып, сызылып чыга күңеленнән. Хайран калып җырны тыңлап тордым, ташлап түбән дөнья уйларын, күз алдымнан үткән төсле булды. Дидем кардәш, җавабында милләттәшем миңа «Буки була» диде, «Әллүки» дип язган була. Шул кадәр дә матур, үзе җырлап, үзе килеп бара торган шул кадәр дә матур әсәр иҗат итә Тукай. Дөрестән дә, бер генә дә шушындай моңлы киләрне инде игътибарсыз калдырмый Тукайыбыз. Инде әйтәсе килә, шушы вакытта Тукайның күңеле акрынлап 12 ел яши Тукай Уральск шәһәрендә. Акрынлап күңеле Казан ягына тартыла. Июнь айында ук парад шигырен язган була. Сез аның эчтәлеген беләсез инде, әйме? Җиктереп парад Казанга дип башлана.
Ләкин чынлыкта Тукай парад белән кайтмый Казанга. Аны дуслары поезд белән озаталар. Ярты юлны поезд белән, ярты юлны теплоход белән кайтып керә Тукай Казанга. Казанга кайту сәбәпләре төрле. Алданрак аңа Сәгыйд Рәмиев белән Галиәскәр Камал хат язган булалар. Әйдәле, безгә кайт. Biz сиңа күбрәк жалование түләячәкбез. Бергә эшлик, бергә иҗат итик дип хат язган булалар. Тукай бу хатка ничектер җавапсызрак кала. Анан армия сафларына каралыр вакыты җитә. Военкомат буенча Тукай безнең Әтнәгә теркәлгән. Бу призыв комиссиясе буенча дип әйтим инде. Менә шушы сәбәпләр белән тагы бер сәбәп типографияны ябалар. Типография бары тик 2 ел гына эшләп кала. Цензура типографияны яба, һәм менә Тукай ничектер эшсез дә кала. Менә шушы бөтен сәбәпләр җыела да Тукай 21 яшендә Казанга кайтып китә. Ул чор белән 3нче залда танышачакбыз. Аңа кадәр бер кызыклы гына экспонат күрсәтеп узам. Бу безнең инде балаларның яраткан әйбере компьютер, әйме? Компьютер дип әйтәм, чөнки элеккеге чор компьютер инде бу. Шушында газета, журналлар җыялар, текстларны җыялар, дөресрәге бастыралар. Бу безнең менә клавиатура урынында торган ячейкалар. Шушы ячейкаларда безнең саклана хәрефләрне инде һәрберегезгә күрсәтеп тора алмыйм, чөнки бик вак. Менә шушындый литер бит инде. Шушы литерның бер башында хәреф уелган анда нәкъ шул эшләдегез дәмәлләр шундый да. Юкмы? Әйме безнең заман бителе. Әйме, сезгә дә 60нчы елларга кадәр булган дигән белә. 60 кына инде. Әле соңрак та 2000 Серьезно? Алай дип әйткән кешене ишеткәнем юк әле. Бу печать кебек инде, махсус. Әйме? Менә безнең районның редакторы. Субханалла, белә бит әйме. Калганда да булды. Свинец булган инде сүздә юк. Республика Татарстанның зам редакторыбыз. Субханалла. Ярар. Элегенде Элегенде аңлашыла инде. Бөтенесе древние. Әлбәттә бик зыянлы хезмәт булган инде әйме. Тукай өчен дә уңайлы булмагандыр, чөнки әйтәләр Тукай замандашлары язуы буенча инде Тукай хәтта төннәрен дә шушында куна торган булган дип. Аның бөтен гомере дә Тукайның халкына багышланган дөрестән дә аның зыяны булмый калмагандыр. Шуныкта бәлки үпкә туберкулезы аннан гына да килеп чыкмаган. Үпкә туберкулезлы кешеләр алар ул чорда бик күп, ачык формада да, ябык формада да дип әйтәсем килә. Кемнең менә шул ковид шикелле инде иммунитет начар, хроник авырулары булган, шуларны эләктереп алган инде ул. Тукайның да бит инде аның ашау теге тәрбия дип әйтим инде, ашау ягы да шуның кадәрлегенә булган инде. Кызганыч әлбәттә менә алар арасында Тукай бу зур кызганыч сүздә юк. Әйдә, Казан чорына кайтып